rooftop. Син студент. Димәк, уку барышында сиңа бик күп яңа фәннәр өйрәнергә туры килә. Диплом алыр өчен йөзләгән лаборатор эш, 50ләп имтиханда бирергә кирәк. Ә бит соңрак сиңа эш бирүче шул дипломны ачып та карамаячак. Спойлер өчен гафу. Кыскасы, моның белән генә эш бетми әле. Универда сиңа төп фәннәрдән тыш тагын берничә тормыш дәресендә үзләштерәсе булачак. Беренче дәрес. Дустыңны яшәргә кертү. Бу һәр вакыттагыча көтелмәгән булачак. Ул инде 70нче тапкыр ачкычын оныткан яки кызы белән аерылышкан, әллә инде ул кинәт кенә синең белән яшәүе күңеллерәк дигән нәтиҗәгә килгән. Менә шул вакытта дәрес башлана да инде. Синең кинәт кенә яңа күршең барлыкка килә, һәм монда син каршымы, каршы түгелме барыбер. Карады, син монда инде бер айга якын эшлисең. Бер план юкмы синең? Әйе шул, минем киемнәр юрга вакыт җиткәндер дип уйлыйм. Ярыймы? Икенче дәрес. Чек бәясен исәпләү нигезләре. Бу дәрестә син теге яки бу кафеның тышкы кыяфәте буенча андагы бәяләрне билгеләргә өйрәнәсең. Мәсәлән, өстәлгә инде ашау кирәк яраклары бокал куелган икән, билгеле инде бу синең формат түгел. Әгәр кешеләр үз подносларын үзләре алып китсә, бу яхшы билге. Әгәр дә инде басып ашарга, пластик стаканнардан чәй эчәргә туры килсә, дустым, бу урын синең өчен. Өченче дәрес. Кызлар белән мөнәсәбәтләрне анализлау. Бүтән егетләрнең үзенә яхшы кыз табасы килә. Ләкин инде 4нче тапкыр очрашканнан соң, син ошаткан кызның егете барлыгы ачыкланса, бу ситуациядә беркемнең дә каласы килмәс. Универда син кызларның Инстаграмы буенча абсолют төгәллек белән егете бармы, юкмы икәнен ачыкларга һәм аларның җитдилек дәрәҗәсен билгеләргә өйрәнәсең. Беренче билге. Бүләккә бирелгән чәчәкләр фотоларының нинди йышлык белән кертелүләре. Икенче билге. Ниндидер чит егет, абыйсымы, егетеме? Моны комментарийлар буенча ачыклыйсың. Матурлар, бик күркәм күренәсез эштәлегендәгеләре булса, димәк, кыз инде буш түгел. Өченче билге. Берәр кыю фото кертсә, җитмәсә астына төрттереп язып та куйса, күп уйлыйсы юк. Бу кыз ул егетне тормышыннан сызып аткан. 4нче дәрес. Йокламология. Универда булмый, тагын кайсы җирдә син үз организмыңның мөмкинлекләрен, аның йокысыз күпме тора алганын ачыклый аласың. Йокы килмәсен өчен ни эшләргә? Сессия вакытында универда исән калу өчен ничә сәгать йокы җитә? Буларның барсында сиңа шушы дәрес өйрәтәчәк. 5нче дәрес. Аудиоязмалар психологиясе. Монда син ниндидер бер кызның аудиоязмалары аша, аның белән алга таба аралашырга буламы, юкмы икәнен ачыкларга өйрәнәсең. Һәм инде 6нчы дәрес. Йокы оптимальләштерү методлары. Озак йокламый торырга өйрәнүдән тыш, син кирәк һәм үзеңә уңайлы җирдә йоклап алырга да өйрәнәсең. Теләсә кайсы җирдә, теләсә кайсы очракта. Сиңа дөресен әйтим. Универны тәмамлагач, кайбер белемнәреңне син онытачаксың. Ләкин бу чаклы әһәмиятле түгел. Иң мөһиме, монда син башка бер кайда да ала алмаган күнекмәләр җыясың. Алар синең белән гомерлеккә кала.